Шиһап Нигъмәти. Мин аны Шиһап Нигъмәтине ишетеп беләм. Аннан тыш инде аерым менә әсәрләр, үземнең шушындый мәкаләләрдә аерым шигырьләрен урнаштырганым бар. Казан журналында басылганы бар аның. Аннан тыш 1952, 53 елларны Мюнхенда чыккан Азат Ватан журналында шигырьләре генә түгел, башка әсәрләре. Һәм менә шушы зат инде 1953 елда Мюнхен шәһәрендә үзенең шигырьләр китабын чыгара. Ул калын түгел ул китап. Хәзер нидән инде анда шул күпмедер анда ничә 69 мер шигыре тупланган. Менә минем шушы шигырьләрне ничектер инде халыкка җиткерәсе килде. Ул бит ни әйтсәң дә менә безнең мирас. Аның теге мондагы кеше язганмы, тегендәме, үзебезнең татар телендә язылган. Аннан тыш инде хәзер аның идеялары менә шушыннан безгә аваздаш. Һәм анда менә шушы кешенең язмышы, читтәге, һәм аларның үзәгендә куела инде менә шушы мөһаҗирлектәге кешенең туган җиренә мөнәсәбәте. Туган җирне сагынулары, җирсү, аның менә шушыннан, аның елгаларын, башкалар төшләремдә күреп уянам, ди хәзер. Әлбәттә, теге күбесе концлагерьлар, лагерьларда, төрмәләрдә азап чиккән, аннан тыш инде Идел-Уралларда ни катнашкан, ләкин барыбер адәм баласы бит. Менә шушы ниләр, фикерләр аларны миңа ничектер дулкынландырды. Һей, кыз, татар кыз, әллә төбәлә кыз, туган ярны уелган, аныкы нигә булмый? Гүзәл иде мин үскән ил. Чиксез аның урман-кырлары, Бизәлгәннәр төрле чәчәкләргә урманнары, елга буйлары. Шул гөлләрнең берсен өзеп күкрәгемә алып тапмадым. Үз илемнән, яшьлегемнән гүзәллерәк чәчәк тапмадым. Менә именно шундый менә бу китап, да, менә 100 еллык Татарстан, менә без инде бер ел занимаемся ул переписью населения. Безнең Мәскәүдә, откровенно әйткәндә, авыррак бара ул. Безнең Мәскәүдә күп теге татар телен белмиләр, совместные браки, китапны инде хәзер менә таратып, нитеп инде кешегә сөйләп аны, вот. Шуңар менә хәзер бу перепись населения столетие и менә бу татар теле белән все-таки безнең бит Монда инде милли кеше җыелган, да, монда бит без җыелдык җанлы милли татар кешесе. Шуңар инде мин, минемчә, бу тоже менә бик зур какой-то безгә рух кертә торган, безгә дәрт кертә торган, безгә шундый татар теле буенча кәеф кертә торган шундый менә бу произведение, бу китап инде, да. Икенче бөтендөнья сугышында катнаша, Волхов фронтында сугыша. 1941 елның дүртенче ноябрендә әсирлеккә эләгә. Алман концлагеренда әсир булуы, анда Муса Җәлил белән аралашуы, Идел-Урал гәҗитен чыгаруында катнашуы, сугыш елларында ук әдәби иҗат белән 1945 елда Идел-Урал төрки берлеге иҗтимагый төрки газетасының мөхәррирләренең берсе була. 1952 нче 53 нче елларда Мюнхенда татар-башкорт эмиграциясенең Азат Ватан иҗтимагый-сәяси, тарихи-мәдәни, дини, әдәби журналлары эшчәнлегендә актив катнашучы. 1953 нче елда Мюнхенда латин хәрефләре белән Шигырьләр җыентыгы басыла. 1954 нче, 79 нчы елларда Азатлык радиосы мөдире булып эшли. 1995 нче елда вафат була. 91 нче ел, анда президент сайлавы булды. Минтимер Шаймиев дә сайладык. Шул вакытта Бавария телевидениесе төшеп килеп монда фильм төшерде. Һәм бу фильмны Әле дә интернеттан карый аласыз. Die Stimme татар, татарлар тавышы дигән немец телендәге фильм бар ул. Татар конгрессының сайтында да бар ул. Һәм башка җирдә дә бар. Шушы фильмны төшерүчеләр ни өчен әз генә алдан сөйлим, ничек мин барып эләктем шушы очрашуга. Бу фильмны оештыручы Фәрит Иделле булды, Азатлык радиосының ул вакыттагы мөдире. Аның сценариен язган. Үзе килмәде ул. Без эшләдек инде. Бу фильм чыкты. Шуннан соң Петр Мирошев мине чакырды бит Германиягә. Үзе башка вакытта Азатлык радиосы бер тапкыр чакырган иде. Белә идем мин анда Шиһап абыйны күргәнен бер тапкыр Азатлыкка килгәнен һәм анда Аяз Хакимоглы дигән Сарыбиккол авылыннан чыккан Леногорский абзые бар иде. Ике элекке әсирләр иде. Очрашасым килде аның үзе белән. Шалтыратып, шулай белештем дә инде ул, аның үзенә алдым микән инде ул. Абдулла Ильяси дигән бер Минзәлә бабае бар иде, ул күптән түгел 100 яшен тутырып үлде. Ул да әсир. Шушына йөри, аның пәйгамбәр дип кличкасы йөртәләр, ул үзенә Алла уйлап чыгара иде. Сугыштан соң калган абзыйлар менә шундый иде алар. Алар шундый кызыклы, ихтыярлы, милли җанлы кешеләр. Мин Абдулла абзый да, Шихаб абый да, Аяз абый да һәм, әлбәттә, Азатлыкның тагы бер элекке директоры кем әле? Галиме? Гали Акыш, Фәрид Солтан һәм үзебезнең Башкортстан минем якташым әле. Менә шушы. Ләкин Шиһап абый белән очрашу минем өчен шулкадәр нык. Ул вакытта юньле диктофон да юк. Минем фотоаппаратым мыльница. Бәлки пленкада калгандыр. Мин аны алып кайткан рәсемне бирдем Дамир Гыйзметдин Ватаным Татарстан гәзитендә чыгарды ул фотографияне. Нинең шушы Вәлиулла Йосыф дигән бер абзый бар иде. Шушы чын шушы ниләр инде. Һәм Абдулла абый алып китте мине декабрь аенда Германия нинең Мюнхеннән бер 60 чакрымдагы бер станциягә инде, бер поселок дип әйтәбез, бер шәһәрчек. Шунда без җәяүләп эзләп таптык. Абзыйларга кердек. Бер син булганың бардыр анда. Бер этажлы озынча зур йорт инде бу. Шиһап абыйны мин элек күргән идем, аның белән аяк өсте генә күрешкән идем. Һәм аның карчыгы, алман карчыгы бар иде. Чатанабрак йөри торган һәм бер кечкенә малай, бер 10 яшьләрдәге малай, аның оныгы дип аңладым инде ул. Без 3-4 сәгать сөйләшеп утырдык. Мин аның исемдә калган ул Себердә мәктәптә укытучы булганын сөйләде ул. 8 еллык мәктәптә директор булып эшләдем дип әйтте ул миңа. Һәм шушылай армиягә эләккәнен сөйләде. Һәм иң мөһиме, менә хәзер мин өчен басым шул сөйләдем. Ничек ул шушы алман илендә торып калган һәм ничек ул легионга эләккән. Әлбәттә, 41 елда әсирлеккә төшкәч, анда меңнәрчә кешеләр, бигрәк тә татарлар, авырып, ачлыктан үлеп яткан вакытта легион оештыру башлаганнар һәм оештыручыларның берсе булган дип аңладым ул. Үзе әйтте миңа, әйттеләр, Әхмәт Тимер дигән бик акыллы профессор бар иде, күптән түгел Төркиядә үлде. Аңа шулай әйткәннәр, әйдә, булдыклы, милли җанлы, телне белгән, абруйлы татарларны җыйык, коткарыйк, алар коткарырга да лаеклы һәм шушы без легион оештырыла дип инде. Менә Шиһап Нигъмәти башка җирдә мин аны сорап, язып та йөрмәдем, ул миңа әйтте, менә шуннан без инде мин аларны җыеп, лагерьдан алып, легионга язып, алып барып, җәлеп итмәсәм, балалар барыбер чирләп үлеп бетәләр иде, диде. Һәм ул әйтте, хәтерем ялгышмаса, бәлки ялгышамдыр, 42 нче елның ноябрендә мин ди Җәлилне таптым, миңа әйттеләр, шушы кеше Казан горсоветының депутаты, Язучылар рәис, берлегенең рәисе булган кеше, шагыйрь, билгеле кеше. Ни өчен әле атмаганнар политрукларны, офицерларны? Шулай булган инде, ул үзе бер гаҗәп. Димәк, бу алманнарның бәлки теге ниндидер предприимчивость дип булганмы инде ул. Мин шуны алып анкета тоттырдым инде аңа, диде. Анкета тутырып бирде дә, шуннан соң без аны, аны да, Җәлилне дә җәлеп иттек лагерь эшләренә, диде. Һәм, әлбәттә, ул шушы яктан ахырга кадәр шушы лагерьны оештыручылар яки алман вәкиллеге, анда Идел-Урал комитеты вәкиле, Германия ягының оештыручыларының берсе булган. Һәм, әлбәттә, аннан соң, сугыштан соң ул, әлбәттә, Америка зонасында калган. Һәм, әлбәттә, ул гомере буе шушы СССРга кире кайта алмаган, чөнки аны төрле әйтәләр, кемдер аны андыйларны хыянәтче диләр инде, кемнәр Алман ягында булган диләр, Көнбатыш ягында. Ләкин мин беләм, легионда булучылар 30 мең башы киселгән җәлилчеләр 11 кеше. Берничәсе болай ягъни 30 мең кеше хыянәтче була алмый. Бу язмыш Шиһаб Нигъмәтинең башыннан үткәннәре һәм аның кылган гамәлләре бу татар кешесенең язмышы. Менә Гәрәй Рәхимнең сүзләре язылган Синдер татар кешесе дигән җыр бар. Кайларда гына яу чаптым дигән, әй бит. Менә Шиһаб Нигъмәтинең язмышы, менә татар кешенең, безнең татарыбыз бүген нинди илләрдә генә, нинди партияләрдә генә, нинди генә матди шартларда гына эшләми, нинди фикерләр әйтми капма-каршы да кайвакытта. Кайсы берсе шул яшәр өчен, кайсы берсе йөрәгендә туган туганнарын саклап йөреп йөртеп, кайсы берсе күбесе милләтен саклап йөргән. Шиһаб Нигъмәти менә шундый кешеләрнең берсе. Һәм аны нәрсә генә әйтсәләр дә, мин сораштырып карадым, аңа карата ниндидер менә шул ниндидер җинаять эшләгән, кешелеккә каршы җинаять эшләгән, ниндидер милләткә каршы зыян эшләгән, ниндидер каты нәрсә эшләгән, андый мәгълүмат миндә юк. Мне посчастливилось 21 день провести с ним. Этот человек... Не знаю, его жизни, деяний хватило бы на десяток, может быть, на сотню. Вот тут было сказано, да, нашу семью, ну, в течение многих-многих лет проклинали, преследовали, ругали там и так далее. Деда, значит, называли трусом. Да, только истинный трус может рейхсминистра пропаганды Геббельса в глаза назвать дураком за то, что тот татар обозвал ворой. Его назвали скрягой. Да, настоящий скряга может отдать свой дом простому татарину, и тот у него 20 с лишним лет жил, не платя ни фенинга. Назвали изменником Родины. Да, но когда советское правительство сказало, пленные для нас не существуют, то, извините, их бросили выживать как хотят. Он мне рассказал ключевой момент переворота его сознания. Когда попал в плен, его переодели солдатом, он был контужен, но потом на фильтрацию установили, что офицер, и перевели в офицерский лагерь. Он сравнил лагерь для солдат и для офицеров. И в офицерском лагере содержались англичане, французы, итальянцы и так далее. То есть там содержались по-человечески. И то, как содержались нас, наши солдаты в скотских условиях. И все только потому, что Сталин не захотел платить деньги по международной конвенции о защите прав военнопленных. Вот история вот этой книги можно. Вот началась в 1953 году, когда в одном из татарских журналов вышло стихотворение «Иртыш», и вышло, значит, с аннотацией, что это великое стихотворение величайшего татарского поэта Мусы Джалиля. На что, значит, Бабай написал в редакцию письмо, что Муса Джалиль всю жизнь прожил на Волге. И далее. А почему стихотворение называется «Иртыш»? Объясните, пожалуйста. Знаете, какой ответ получил? Это было написано в концлагере и назвал Иртышом для конспирации. Чтобы вот этого не повторялось впредь, он за свои деньги быстренько издал все свои стихотворения, к тому времени написанные. И вот, наверное, все слышали о третьей моабитской тетради Мусы Джалиля, которую так и не смогли найти. Но вот по предположениям деда, вот как раз вот эту книгу и хотели выставить как третья моабитская тетрадь. Без татарлар, без татарлар, татар исемен без горур йөртә торган бер халык. Без татарлар, татар исемен без иң-иң озак йөрткән бер халык. Без татарлар, шулай диеп белә безне бөтен дөнья илләре. Без татарлар, батыр халык дигән зур даныбыз әле сүнмәде. Без татарлар, шушы исем белән җирдә яшәү үзе бер бәхет. Без татарлар, яшибез без җирдә бар халыклар белән гөрләшеп. Без татарлар, бик күп татарларның барын бергә җыйган татарлар. Я әйтегез, җирдә бездән көчле, бездән эшчән нинди татарлар? Без татарлар, Болгар татарлары, Себер татарлары, Нугай татарлары, Мишәр татарлары, Типтәр татарлары, Крәшен татарлары, тагын бик күп, бик күп татарлар. Төрле-төрле исем йөртсәк тә без, төрле-төрле җирдә яшәсәк тә, тик бер генә туган телебез, тик бер генә туган илебез, Татарстан.